Assalamu alaikum, muhtaram millettəşlər. Siz Tataristan Yanı Asır kanalında Tatarlar tapşırığını qarayısınız. Hər vaqtdagıca xalqımız turmuşundağı vaqialar bilan tanıştırığımızı başlayırız. Bugünkü proqramda Tümenek avulunda Qurban Beyremi. Qurban Qayıtı beyramına tümeneklilerine tugul, kurşu tireyek avullardan da köpküne milletteşlerimiz kilgen. Onlar arasında köpçülüğü meşitlerge hem medreselerge yürüyüşler. Tatar mığı 10 yıllığın uzdıra. Konkurs yaşı, ol kirek. Аңа омтылалар. Анда катнашырга теләк бар. Тümende Россия геройы Тимур Мухиддиновны искә алдылар. На столе смотрю, что за пачка лежит. А там удостоверение на награду. 8 штук. Рамил Гали фотосурәтләрендә Tataristan тарихы. Нақларыма дәвәтini күрсәтергә килдек. Менә безнең өчен бик шатлыклы көн. Тарихи кадр сәхифәсендә Казан Дәүләт университетының татар хоры. 21 август көнне зур бәйрәм изге Qurban Qayıtын билгеләп үттек. Әле ул 3 көн дәвам итәчәк. Башкортстанда да Qurban Qayıты бәйрәме һәр җирдә зурлап үткәрелә. Быел ул беренче тапкыр Туймазы районының Төмәнәк авылындагы Бабай утарында да оештырылды. Бәйрәм программасын яңа төсмерләр кертеп әзерләгәннәр. Дини гыйбадәтләр кылу белән бергә мәдәни өлешендә хәстәрләгәннәр. Республикадагы күренекле артистлар да, төбәктәге фольклор ансамбльләре дә сәхнә түрендә. Şaradan üz haberçilerimiz röportajı. Туймазы районы Төмәнәк авылындагы Бабай утары ял комплексы һәр төрле чаралар оештыру урынына үрелде. Биредә хәзер кино да төшерелә, төрле сәнгать фестивальләре дә оештырыла, чит илләрдән кунаклар да кабул ителә. Быел беренче тапкыр Qurban бәйрәме дә милләттәшләрне берләштерде. Без үзебезнең ата-бабаларыбызның рухларына шушы беренче тапкыр шушы Qurban Qayıtын уздырырга булдык. Чөнки Олар да бәлки безнең янга кайтканнардыр. Олар да бәлки шуны безне күреп, сөенеп йөриләрдер. Безнең оныклар менә шушлай онытмаганнар безне. Олар шушында матур итеп килеп, безне искә алалар дигән уй күңелебездә бар инде. Qurban бәйрәмен оештыруга Туймазы районы ветераннар советы да зур өлеш кертә. Безнең районнан гына түгел, безнең республикадан гына түгел, күрше республикалардан да бик зур дәрәҗәле делегациялар килеп, танышып, рухи байлык алып, бик канәгатьләнеп, рәхмәтләр әйтеп, узгалып кайтып китәләр. Төмәнәк авылы милләтебезгә байтак күренекле шәхесләрне биргән. Танылган җырчы, Башкортстанның атказанган артисты Мәгариф Әхмәдиев шуларның берсе. Менә шу төп җыртлар ул, безнең авылның төп урыннары дип әйтергә. Менә шуны яшьләндереп җибәрү, бигрәк менә шатланып тормыйм шундый. Бәйрәмнең мәдәни программасы да әзерләнгән. Билгеле артистлар белән бергә фольклор ансамбльләре дә килгән. Кондра авылындагы Хәзинә төркеме сәхнәгә кадәр үз чыгышларын шомартып тора. Лайык мактауларга, мактагыз бар эшләрен аның. 5 ел тула безнең ансамбльгә. Мин үзем Кондра Кытыйдан йөрим. Мәчеткә дә йөрибез. Шушлай мөнәҗәтләр өйрәнәбез. Зәйтүнәләргә дә бардык, татариларга шушлай кыланып йөрибез инде. Менә бүген килдек шушында. Кул эшләре белән, бисер белән утырабыз, бәйләмнәр белән, экскурсияларга барабыз. 5 ел эчендә татулаштык, дуслаштык, гөрләп торып яшибез. Аллага шөкер. Иртәнге яктау корбанлык маллар чалынган. Зур казаннарда хуш исле пылау әзерләнә. Уңган кызлар, ханымнар бер нәрсәне дә күз уңыннан ычкындырмый. Qurban Qayıtı бәйрәменә төмәнәклеләр генә түгел, күрше тирә-як авыллардан да күп кенә милләттәшләребез килгән. Алар арасында күпчелеге мәчетләргә һәм мәдрәсәләргә йөрүчеләр, 300-дән артык кешегә мул сыйлы табыннар әзерләнгән. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala rasulihi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Qurban Qayıtı бәйрәме дин әһелләренең вагазы белән башлана. Туймазы һәм Шаран районнары мөхтәсибәте ахуны Хаҗи Рим хәзрәт Коръән аятларын сөйләп ишеттерә. Шул арада бәйрәм мәҗлесе өстәлләрендә пылау һәм башка ризык нимәтләр урын ала. Кунаклар көтелгәннән дә күбрәк. Бабай утарында ял итәргә килүчеләр дә мәҗлестән читтә калмый. Инде сәхнә түре сәнгать осталарын көтә. Бәйрәмне күренекле җырчылар Фән Вәли Әхмәтов, Мәгариф Әхмәдиев, Илнур Газизов ямли. Төмәнәк авылының Ахирәтләр фольклор ансамбле исә һәр чак күркәм чаралар үзәгендә. Бик шәп, бик күңелле булды. Концертлар оештырдылар. Концертларында да булдык. Без үзебезнең татарлар шушы бәйрәмебезне бик зурлыйбыз, бик хуплыйбыз.
Шуңа күрә менә шушы бәйрәмгә дә бүген Төмәнәк авылына бик күп халык җыелды. Туймазы районында оста гармунчы 91 яшьлек Җәмил ага Хәсәновны белмәгән кеше юктыр. Ул да бүген сәхнә түрендә үзе ясаган тальян гармунда сыздыра. Мондый бәйрәм күбрәк булсын, безнең бу национальный традиция безне сөендерә. Кояшлы, жылы көн үзе дә бәйрәм рухын тудыра. Сәнгать осталарының дәртле җырлары һәм мәгънәле мөнәҗәтләре исә бәйрәмдә катнашучылар күңеленә аеруча хуш килде. Киләсе елларда да биредә Корбан бәйрәмен оештырырга килештеләр. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Башкортстан, Туймазы районы. Татарның мәдәниятен, сәнгатен бөтен дөньяга таныткан бәйге. Сүзебез татар моңы халыкара телевизион яшь башкаручылар конкурсы турында. Быел аның оештырыла башлауына 10 ел. Юбилей елын конкурс уздырмыйча зур йомгаклау концерты итеп оештырырга булганнар. 10 ел дәвамында җиңү яулаган барлык егет-кызларны бер сәхнәгә җыйдылар. Вакыйга урыныннан безнең хәбәрчеләребез. Ел сайын татар моңы конкурсы дистәләгән яңа исемнәр ача. Быел исә оештыручылар чараның узган еллардагы талантларын барлай. Менә шушы 10 ел эчендә ниләр эшләгән без, нинди җырчылар үсеп чыккан, нинди шәхесләр аяк баскан татар моңы аша безнең сәнгатебезгә йомгаклау ниндидер ясыйсы килде. Менә шушы конкурска килеп, танышып, кавышып, матур итеп гаилә корган парларыбыз да бар икән. Алар да килде, аларны чакырдык, алар парлап чыгыш ясаячаклар. Быел безнең конкурс юк, ләкин bütün төбәкләрдән шалтыраталар, нигә конкурс юк дип. Җиңел генә шул ук вакытта бәйрәмчә генә үткәрмәкче идек инде без буны. Баксаң, конкурс кирәк һәм аны көтәләр. Шунысы мөһим, татар дөньясында ул бик кирәкле бер чара. Татар моңы конкурсында табышып кавышкан гаиләләр белән дә аралаштык. Рафил һәм Илмир Җәләлиевлар шуларның берсе. Тел белән моң алар бер-берсеннән аерылгысыз ике төшенчә. Чөнки әгәр дә ул бит менә моң дигән төшенчә бүтән бер телдә юк. Моң бетә икән, тел бетә дигән сүз. Тел бетә икән, моң бетә дигән сүз. Әгәр дә татар телендә сөйләшмәсәләр, моң итеп җырлаучы кем булыр? Шуңа күрә моң һәм тел бу бик әһәмиятле һәм менә шу татар моңы ул әйтеп үк тора, татары да бар, аның моңы да бар. Шуңа күрә бу фестиваль булганда, бу фестиваль яшәгәндә татарның теле дә, моңы да, киләчәге дә булачак дигән сүз. Bütün dünya татарларын әлеге матур конкурс барыбызында шушы сәнгать тартып җыеп китерде. Монда очрашу үзе бер зур бәйрәм безнең өчен. Татар моңа миңа менә шундый алтын иремне бүләк итте һәм әлбәттә күп дусларым булды минем әлеге конкурстан соң. Шын мәгънәсендә әлеге конкурсны оештырган барлык оештыручыларга мин рәхмәтләремне җиткерәм. Татар моңда чыгыш ясаганнан соң безнең тормышта, иҗатта күп бер үзгәрде бит. Күп ишекләр ачылды, күп танышлар барлыкка килде, дуслыклар барлыкка килде. Иҗатта таңдан ниндер бер баскыч менеп киттек без. Татар моңы конкурсының төп максаты милли мирасыбыз булган халык җырларын кайтару. Яшьләрдән ул бөтенләй икенче бер әсәр булып яңгырарга мөмкин. Чөнки заман башка, аларның тоемлавы башка, аларның сиземләве башка, дөньяны кабул итүләре башка. 50 ел элек җырлаган җырны ул инде башкачарак заман ритмнарында җырлый башлый. Һәм ул яңача яңгыраш ала. Менә бу да шул үзебезнең сәнгатебезгә, үзебезнең мирасыбызга кайту һәм шушы мирасыбызны югалтмыйча аның тамырларын киңәйтү. 10 ел эчендә меңләгән яшь башкаручыга канат үстерергә ярдәм иткән конкурс ул. Татар моңы әлбәттә миңа тагын да күбрәк ышаныч үземә бирде. Һәм монда мин күп татар халык җырларын өйрәндем. Әлбәттә татар моңы гел яшәсен. Ул безгә һичшиксез бик кирәк. Бу фестиваль татар моңы миңа калса безнең менә ичке байлыкларыбызны, рухи байлыкларыбызны күрсәтә. Күп студентларым чыгыш ясады, бик күп лауреатлар булды, мин горурланам. Татар моңы бәйгесе ул минемчә бик кирәктер дип саныйм. Яшьләр өчендә, олылар өчендә, яшь башкаручылар өчендә без аңа шуңа күрә яратып йөрибез, карыйбыз. Әлбәттә, жюри әгъзаларын борчыган мәсьәләләр дә юк түгел.
Мин әзрәк кенә борчулы, халыкның зәвы үзгәрде. Ләкин biz аны эшләп барырга тиешбез. Үзебезнең линияны тотып, үзебезнең рельстан әкренне барырга тиешбез, чөнки замана үзгәреп тора, замана үзгәрешен сорап тора. Ләкин аның бар татар моңының фундаменты бар, аның нигезе бар. Шу фундаментны һәр вакытта ныгытып тора кирәк. Әгәр фундаменты нык булса, татар моңы, татар җыры яшәячәк. Әйе, 10 ел эчендә башкарган эшләр бихисап, нәтиҗәләр күзгә күренерлек. Бөтен дөнья татарлары берләшә дигән сүз. Дуслыкны, ил бөтенлеген, милләт бөтенлеген бер танкта, бер политикта тотып тора алмый. Аны барыр сәнгать кенә тотып торалар. Bütün iller buna inде ышандылар. Һәм башка милләт кешеләре дә татар сәнгатенең нинди тирәнлеген аңлап, татар җырлар җырлыйлар. Без иң катлаулы жанр опера сәнгатенә дә татар мөгеннән үскән балаларны алып килдек. Консерваториягә, музыка училищеларына бик күп балалар бирдек. Алар барысы да әле безнең сәнгатьтә күренерләр. Таныш моңнар, күңелгә якын тавышлар. Чын мәгънәсендә моң бәйрәме. Гала-концерт гаҗәеп җылы рухта узды. Ясинбаевна, Татарлар, Казан. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарстан Яңа гасыр каналында халкыбыз тормышына багышланган Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Төмәндә Россия герое Тимур Мөхетдиновны искә алдылар. На столе смотрю, что за пачка лежит, а там удостоверение на награду 8 штук. Рамил Гали фотосурәтләрендә Татарстан тарихы. Ныкларыма дәвәтене күрсәтергә килдек. Менә безнең өчен бик шатлыклы көн. Тарихи кадр сәхифәсендә Казан дәүләт университетының татар хоры. Төмән өлкәсендә Россия герое Тимур Мөхетдиновны искә алдылар. Өлкәнең татар конгрессы якташларының батырлыгына багышланган ярышлар уздыра. Рингта Россия студентларының спорт союзы һәм Дагыстан Республикасы командалары көч сынашты. Тулырак хәбәрчеләребез әзерләгән видео язмада. Татар, рус, Дагыстан биюләре һәм бокс. Сәнгать һәм спортны Россия герое Тимур Мөхетдинов исеме берләштерде. Төмән татар конгрессы якташлары истәлегенә бокс буенча ярышларны даими уздыра. Милиция майоры Тимур Мөхетдинов 8 ел элек Хасавюртта Россия солдатларын террорчылардан саклап һәлак була. А как он воевал, это мне неизвестно. Он никогда не рассказывал. После 8-й экспедиции приехал, целую кучу удостоверений на медали привез. И мне ничего не говорит. На столе смотрю, что за пачка лежит. А там удостоверение на награду 8 штук. Геройның әнисе улының спортка булган мәхәббәтен искә алып, ел сайын яшь спортчыларны җиңүләргә өнди. Быел рингта Россия студентларының спорт союзы һәм Дагыстан Республикасы командалары көч сынаша. Почему именно вот в таком составе сборная студенческой России готовится к чемпионату мира? 1 сентября состоится в Калмыкии, в Элисте. Это как бы последний просмотр. А почему Дагестан? Тимур Мөхетдинов, герой России, погиб в Дагестане. Әким Нәбиуллин көндәшенең алымнарын яхшы белә, чөнки рингта алар беренче тапкыр гына очрашмыйлар. Россия студентларының спорт союзы төрле регионнарда даими рәвештә ярышларда катнаша. Мондый ярышлар спортчыларга үсәргә зур мөмкинлек бирә. Проводится очень много мероприятий, соревнований, тренировочные мероприятия, финансирование идет, стипендия. Төмән өлкәсе татар конгрессы президенты Нурулла Саттаров рингта студент вакытта университет данын яклаган. Хәзер бөтен Россиядә студентлар спортын үстерү белән шөгыльләнә. 2 ай элек Россиянең иң яшь герое Раушан Абдуллин истәлегенә ярышлар уздырганнар. На самом деле, первоначально это чтобы все дети занимались спортом. Наша цель это бокс, да, который воспитывает именно людей силы воли, работоспособных. Ну и здесь же мы прививаем патриотизм. Татар конгрессы һәм Россия студентлары спорт союзы башлангычын шәһәр хакимияте дә бик теләп күтәреп алдылар.
Төмәндә бокс иң популяр спорт төрләренең берсе. У нас, если мы будем говорить о боксе, на сегодняшний день более 900 ребят занимаются в школах спортивных, в секциях, которые при школах созданы, занимаются боксом. И где-то треть из них уже сегодня обладают разрядами, взрослыми разрядами. Очень приятно, что многие из них на региональном уровне занимают призовые места. Шәһәр мэры да вакыты тыгыз булуга карамастан ярышларны карап бетерде. Тимур Мөхетдинов истәлегенә багышланган ярышта Дамир Хисмәтуллин беренче тапкыр гына катнашмый. Кырынкүл авылында тәрбияләнгән егет Россия студентлары спорт союзы данын яклап рингка чыкты. Организовывают сборы, такие матчи проводят. Это бои, это как бы опыт, хорошо очень. Так мы сейчас готовимся к чемпионату мира среди студентов. Сейчас 20 августа у нас в Елисте начинается последний этап сборов перед миром уже. Бу көнне Төмәннең җәяүлеләр урамында кешеләрне пылау белән сыйладылар. Ярышлар төгәлләнгән соң хәйрия лотереясы уйнатылды. Лотереядан килгән керемне оештыручылар мохтаҗ гаиләләргә тапшырачак. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Шушы көннәрдә башкалабызда Казан Кремле музей тыюлыгында Манеж күргәзмә залында танылган фотожурналист Рамил Галинең Тимер кешеләр дип исемләнгән күргәзмәсе ачылды. 1988-1993 еллар. 5 ел вакытны чагылдырган документаль фоторәсемнәрдә халык, ил язмышы. Татарстан ул вакытларда нинди булган? Тамашачылар моны Рамил Гали күзлегеннән күрү, тою мөмкинлегенә ия булдылар. Бу күркәм чарада Роза Диятуллина да булып кайтты. Ыныкларыма дәвәтене күрсәтергә килдек. Менә безнең өчен бик шатлыклы көн. Әтиебезне искә төшердек. Менә күз яшьләре белән урыны җәннәттә булсын. Аның киткәненә 13 ел инде безнең арадан. Чын Тимер кеше, чын эшчән кеше. Безне ел сайын әти ат белән без кичкенә вакытта киләдер, Сабан туена, Березовый-Рощага атка утырып, менә 35 километр килә идек инде. Шул вакытлар менә искә төште, аны күргәчтеннән. Без бик шатбыз. Апалы сеңелле Гөлсинә һәм Эльвира Абдуллиналар әлеге күргәзмәгә ерактан ук килгәннәр. Кайчандыр 20 ел элек Казан Сабан туенда Рамил Гали әтиләрен Илһам Абдуллинны кадрга эләктереп ала. Шушы кадерле мизгелне вакыт узып та мәңгелеккә истәлек итеп калачагын ул алдан ук белеп төшергән сыман. Гомумән андый фотосурәтләр биредә бихисап. 80-нче еллар ахыры 90-нчы еллар башы. Шушы фотографияларда гап-гади кешеләр язмышы. Аларга карап, шушы еллардагы мөхиткә кире әйләнеп кайтасың сыман. Сезнең яраткан фотографиягыз бармы монда? Яисә алар бөтенсе дә яратканмы? Алар бөтенесе инде ничә минем балалар инде мин бит аларны ул бит бик зур архив. Мин уйлаганым 100 тәрәзә ясарга. Һәрбер тәрәзәгә кеше килеп карый. Менә бу фотография бу Сабан туй. Сабан туйга алып киләләр дефицит әйбер кешеләр. Алалар акча күбрәк. Шунарга менә бөтенесе кулларын сузып тырышалар, нәрсә булса да аларга бер дефицит әйбер инде. Менә монда ипи дә җитми, менә шунарга Сабан туйдан ипи дә алып кайтып була авылга. Рамил Галинең Тимер кешеләр күргәзмәсе хәлиткеч үзгәрешләр, идеология алышыну һәм аңның үзгәрү чорын тасвирлый. Фотосурәтләрдә нык рухлы, тимердәй холыклы кешеләр. Сизелгән авырлыклары белән яңа мөмкинлекләр дә заманасы иде. Менә ничек кешеләр заманы сайламыйча үзләренең тормышларын барыбер яхшыртырга алга омтылулары менә шушы күргәзмәдән тоела миңа калса. Рамил Галинең тарихи вакыйгаларны сурәтләгән фоторәсемнәрен күрергә дип дуслары, хезмәттәшләре, Татарстанның күренекле сәнгать эшлеклеләре, иганәчеләр килгән иде. Выставка Рамиля Гали, можно сказать, мастера, действительно сумел передать действительно те самые переживания, которые затронули ту эпоху. Такая же эпоха застала моих родителей, которые действительно вкладывали в нас, в развитие, в тяжелый период жизни, стараясь максимально вложить образование, труд, воспитание, чтобы остаться, сохранить действительно человечность, любовь,
сострадания, ко всему. Шушы фотосурәтләр минем күз алдымда булып узган вакыйгалар булар. Әйтерсең менә теге шундай хәзер шуңа кабат кушыласы килә, кабат шул мизгелләрне кичерәсең. Име бик ни кайчандыр мин уйлап куйдым. Кайчандыр безнең ирек мәйданына милли шушы проблемаларыбызны хәл итәр өчен 15-20 меңнән артык халык җыелайды мәйданнарга. Хәзер карыйсың, үзебезнең туган телебезне сакларга, уйлап алырга, калырга име 15-20 кеше җыела, уйландыра. Рамил Гали бүген Татарстанда иң танылган фотографларның берсе. Ул Россия журналистлары, Татарстан Республикасы журналистлары берлекләре әгъзасы, үз хезмәттәшләренә үрнәк. Ул менә миңа нинди киңәш бирде. Син ди төшергән чагында менә үч төрле сурәт ясарга тырышты. Русча әйткәндә общий план, средний план и крупный план. Мин хәзер дә үземнең менә эштә аның киңәшләрен файдаланам, менә шулай итеп. Ул яктан ул безнең өчен зур мастер. Рамил Гали архивында миллионланган цифрлы, меңләгән пленка фотоаппаратына төшерелгән кадрлар саклана. Киләчәктә барлык фотографларның да эшләре белән архив-музей булдырырга ниятли ул. Роза Зятулина, Татарлар, Казан. Казан дәүләт университетының татар хоры быел үзенең 50 еллык юбилеен билгеләп үтә. Ул 1968 елда оеша. Аның алыштыргысы җитәкчесе Татарстан Республикасының атказанган сәнгать филкесе Ирнис Рәхмәтуллин. Кайчандыр әлеге хорның солисты булган, бүген Татарстан Яңа гасыр каналының алып баручысы Илдар Кыямов яшьлек хатирәләре белән уртаклаша. Әссәламу алейкум, кадерле милләттәшләр. Исәнмесез, дуслар? Без сезгә Ирактан, милләтебез башкаласы Казаннан килдек. Бу тарихи кадр моннан 28 ел элек шушы вакытларда төшерелде. 1991 елның сентябрь ае. Астерхан өлкәсе телевидениесе язмасы Казан дәүләт университетының татар халык хоры Астерхан шәһәрендә гастрольдә иде. Безнең студент чак. Астерханда рәхәтләнеп карбыз ашаганыбыз истә калган. Кулдан килгәнчә әлбәттә Астерханда, аның читендә генә урнашкан Кызан, Җәмәл һәм башка авылларда да концерт куйган идек. Безнең концертны Астерхан өлкә телевидениесе кыскача вариантта гына булса да яздырып алырга хәл кылды. Әле яры язылганбыз. Яшьлек елларыннан менә дигән хатирә сакланган. Идел буйлап пароходта утырып барган идек. Елга хозурлыгы, шәһәрләрдә тукталып экскурсияләргә йөрүләр барысы да күңелле, тансык хатирәләр. Буларның һәммәсендә музыкаль җитәкчебез Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ирнис Әхмәдулла улы Рәхимуллин оештырган иде. Пароходның музыкаль салонында да кичләрен җырлашып, җырлашып утыра идек әле. Үзенә күрә репертуар шомартуда, репетициядә күңел ачуда булган инде ул. Бу җыр күмәгенә йөргән егетләр, кызлар бүген татар халкына, аның мәдәниятенә, мәгарифенә хезмәт итүче шәхесләр. Егетләрдән башлыйк. Сулдан уңга Рамил исемле Оренбург егете. Ирек Хадиев, Татарстан Республикасы Милли китапханәсенең директор урынбасары. Айрат Даутов филология фәннәре кандидаты дәрәҗәсен алгач та яшьли һәлак булган дустыбыз. Айфара төркеме солисты иде. Ринат Вәлиуллин Татарстан Республикасының Санкт-Петербург шәһәре һәм Ленинград өлкәсендәге даими вәкиллеге җитәкчесе. Алмаз Гыймадиев язучы һәм журналист. Данил Гыниятов Татарстан Яңа гасыр телеканалының баш мөхәррир урынбасары. Мин фәкыйрегез шул ук ТНВ каналында алып баручы. Рафаэль Яруллин Апас районында җитәкче урыннар биләде. Илшат Аюпов безнең Чаллыдагы хәбәрчебез. Фаил Дәүләтов эшмәкәр. Наиф Акмал Азатлык радиосы журналисты. Биючи егетебезне таныгансыздыр шәт. Бу чорда журналистика факультетында яшь мөгаллим, информацион жанрлар, журналист усталыгы фәннәрен укыткан Васил Гарифуллин. Хорга да, солистларга да баян уйный, кушмалык итә. Каз канатында йөргән чагында әллә ни ерак калмаганга күрә очынып биидә әле. Бүген инде ул филология фәннәре докторы, профессор, журналистика һәм медиа коммуникацияләр югары мәктәбенең татар журналистикасы кафедрасы мөдире, Татарстан Республикасы журналистлар берлегенең президиум әгъзасы.
Коллективтагы кызлар да илгә көнгә җигелеп дигәндәй хезмәт итеп ятмакта. Әйтик, минем белән янәшә басып концертлар алып баручы туташ әле бүгендә шундый ук затлы, чибәр, күркәм. Ул Фирдүсә Әйюпова. Хәзерге вакытта Чаллы шәһәренең Мулланур Вахитов исемендәге 2нче татар гимназиясе директоры, Чаллының шәһәр советы депутаты. Гөлназ Галиева Актаныш районында укытучы, Наилә Гатауллина фән юлыннан китте. Башка кызларыбыз да мәгариф, мәдәният өлкәсендә көч куя. Әлхәмдүлилләһи дип әйтергә кирәктер. Яшәсен әле ул, җырласын әле ул безнең хорыбыз. Бүгенге менә шулар, мөхтәрәм тамашачылар. Без һәр вакыттагыча сезнең сорау тәкъдимнәрегезне күз алдында тотып эшләргә тырышабыз. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.